Фиразия апа бүләк авылы кызы булачак тормыш иптәше Рәис белән ул Котмыш авылына туганнарына кунакка килгәч таныша. Тормыш иптәшен ул гадилеге, тыйнаклыгы белән үзенә җәлеп итте ди. Аллага шөкер, Рәис белән бер дигәндә яшәдек. Әби бабайлар безнең 4 баланы тәрбияләп үстерде. Бәләкәй баланы инде үзләре үстерделәр. 5-нчесен калганнары әби бабайның тәрбиясе, Аллага шөкер. Аларның рәхмәтен алып калганбыздыр инде. Мөхәммәтҗановлар тырыш уңган гаилә буларак, бүген дә һәр эшне киңәшләшеп эшлиләр. Авылда матур булып балкып утырган йортның капка төбеннән үк биредә чиста пөхтә ихаталары йортларына тузан бөртеге дә кундырмыйча, чиста тоткан уңган кешеләр яшәвен күрсәтә. Тоту яшәгәч, бик тә шикыршасы да килмәде. Мин аны бөтенләй дә шуннан күрәм инде. Дәргә яшәү. Улай әбиде башлап акырат, торган да юк инде кышкыра торган. Минем башлан да тоже юк инде. Мин балаларны иртән күрдем дә, кич күрдем инде. Рәис абый белән Фиразия апа 5 балага гомер бүләк иткән. 4 кызлары да тормышларын соннар дөньясы белән бәйләп, бухгалтер, икътисадчы һәм технолог һөнәрләрен үзләштергән. Уллары Нияз политехника институтын тәмамлаган. Аныклар саны да 7гә җиткән. Хәзерге көндә бик бәхетле яшәп ятабыз. Балачаларга да субханалла, күзенә тимәсен. Үзләре гомер иткән йортны Рәис абый 1982 елда салып керә. Еллар үткән саен йортка кирпичтән янкырма төзелә. Иркен, заманча җиһазланган йортта, бәйрәм һәм ялларда балалар, аныклар тавышы тынып тормый. Бәхетле гаилә җирдә җәннәтнең чагылышы диләр. Чын бәхетне кеше гаиләдә таба. Мөхәммәтҗановлар гаиләсе күпләргә үрнәк булырлык. Сабырлык һәм татулык, үзара хөрмәт һәм мәхәббәт белән корылган гаилә карабының җилкәннәре алга таба да сынауларда сыналмасын. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.